Her гаиләнең, her milletнең үз традицияләре бар. Һәм ул буыннан буынга күчеп тарихны саклый торган кыйммәтле. Җырчыларыбызның гаиләләрендә бүгенге көнгә кадәр борынгы традицияләр сакланганмы һәм аларның кайсылары үтәлә? Бүген мин, Рузилә Хәйретдинова, бу сорауга җавапны яшьлек тавышында ачыклыйм. Киттек. Кызганыч, ләкин безгә алдагы моңлы җырчыбызны озатыр вакыт килеп җитте. Клибын тапшыруыбыз кысаларында соңгы тапкыр карыйбыз. Экраннарыбызда иң күркәм мизгел премьера, танышабыз. Anlamıysın söyüğümni, sen көрмейсің күзләремне, йөрәктәге хисләремне, тыңламыйсың сүзләремне. Яратам сине сөйгәнем, бердән берем бәләкәшем, төннәрен карап йолдызга, кушам аңа синең исемен. Хыялларда синең белән, төшләремдә синең белән, бу дөньяның матурлыгын күрәм тик синең белән. Хыялларда синең белән, төшләремдә синең белән, бу дөньяның матурлыгын күрәм тик синең белән. Сөюемне синдә табып, мәхәббәтнең бөеклегенә яшәргә дә куанып. Сине генә мин яратам, синсез мин яши алмам. Өметемнән өзелмим, ярдәм ит миңа Аллам. Хыялларда синең белән, төшләремдә синең белән, бу дөньяның матурлыгын күрәм тик синең белән. Хыялларда синең белән, төшләремдә синең белән, бу дөньяның матурлыгын күрәм тик синең белән. Күзләрем сине сагына, йөрәгем сине көтә, җаным бәгърем бәләкәшем, мәхәббәтем синсез үлә. Күзләрем сине сагына, йөрәгем сине көтә, җаным бәгърем бәләкәшем, мәхәббәтем синсез үлә. Яратам, яратам.
Ева Ричи яшьлек тавышын дәвам итә. Аның гаиләсендә гореф-гадәтләргә хөрмәт белән карыйлар. Ләкин кайсында булса аерып, ел сайын үтәлә торган гадәт бар дип әйтмәде. Алга таба бу эшне кичектергесез төзәтү белән шөгыльләнергә сүз бирде ул. Ата-бабаларыбыз мирасын саклап калу безнең бурыч. Ева Ричи бүген алдагы баскычта урнаша. Мен шундый бәхетле, йөрәккә сый алмый мәхәббәт. Яраттым өзелеп, шул кадере миңа бик рәхәт. Күзләр бакып яна, очкандай булам һавада, ярата күңелем. Kullarda kıyaş nurunda, sen bulsan yanında yok bir kaygıda min, en beketli kişi. Kullarda kıyaş nurunda, sen bulsan yanında yok bir kaygıda min, en beketli kişi. Biz birge bulganda, tuktap durganday bula bu dünya. Gözler bakıp yana, aşklarla bulam havada, yarada künelim. Kullarda kıyaş nurunda, sen bulsan yanında yok bir kaygıda min, en beketli kişi. Kıyaş nurunda, sen bulsan yanında yok bir kaygıda min, en beketli kişi. Şimdi şinele beslen arada, beslen arada. Kullarda kıyaş nurunda, sen bulsan yanında yok bir kaygıda min, en beketli kişi. Kullarda kıyaş nurunda, sen bulsan yanında yok bir kaygıda min, en beketli kişi. Алдагы баскычта Юлия Гарифуллина урнаша. Аның иң яраткан җанына рәхәтлек китерә торган бәйрәме ул Сабантуй бәйрәме. Ел сайын шушы бәйрәм бар гаиләне бер мәйданчыкка җыя. Аннан да җылы, күңелле һәм матур бәйрәм юктыр ди ул. Bir жылы сөз, жите bir жылы сөз, әйтсен еркем, әйтсен әйтмейма. Йөрәгемнең тәртибе өчен бирәм, бүләк итәм, бары тик сиңа. Яраттым мин атлап һәр тагымны, чөнки син бар җирдә янымда. Яраттым мин, яратам дөньяны,
erken Etsin etmeyma Ağırlıklar kese direkt olur Min bularman Benim yanında Yarattım min atan erdanını Şengisi var Jirde yanımda Yarattım min yarattım dünyаны Sağıştan Sende var canıma Yarattım min atan erdanını Şengisi var Jirde yanımda Yarattım min yarattım dünyаны Sağıştan Sende var canıma Ramazan ayın Seyide Muhammadjanova гаиләсе көтеп ала. İslam dinine yakın bularak uraza tutu onun гаиләсендә изге гамәл. Күзге йола, каз өмәсе дә бик күңелле үтә. Туганнары, күршеләре белән бергә җыелышып, казлар йолкыйлар. Әлбәттә, җыр, гармон һәм биюләр белән үрелеп бара. Каз итләрен тозлап, каклап, бәлешләр пешереп, шулай бергә кичке бәйрәмгә дә күчәләр. Ә без үз чиратыбызда Сәйдәнең җырын тыңлап узабыз. Min kabızdım Jırda yalqan edip Yüreğim hem haqlıq kuşqan Jırım bilen dostunu irkeledim Jırım bilen jingdim Daşmana Siz ölsəgiz Mini də hanadalarman Yaşasəgiz Mini də yaşarman Jırlaram Siz şıtıp yüreğimdə İl qarınıda şəşəq attığız Küpmə bolsa sizdə kış xəbə yolqan Şul qədərli jirdə Jırlab öttim danlı Küreş qarın Jırlab kildim tırmış Yazıma tırmış yazıma Gümrüm benim bir jır idi Ölümümde yandırar Jır bulup Siz ölsəgiz Mini də anadalarman Yaşasəgiz Mini də yaşarman
Күптән түгел генә премьера булып кергән яшь талантлы җырчыбыз чираттагы баскычта урнаша. Аның клибын мөгаен күреп өлгергәнсездер. Гадәттән тыш булган стиль, яңа җыр һәм сыйфатлы клип. Карыйбыз. Enkeylerinin güleş yüzlerinde ol sudan nurları şoğula balam bağırım deyip ündeşüve şişme jırı bulup oğula Enkeylerinin kaderin belip yaşayıp Enkeylerinin kaderi kalmasın Enkeylerge uzun ömür dilik Ok bəxtlər birge otlasın Enkeylerge uzun ömür dilik Ok bəxtlər birge otlasın Enkeylerinin uzun tılımları Dolğun jiller ise şoyqala Şeşlerini de talir demkeleri Sihri mumlu güler şıvara Hasretlerden uksi Kaynar göz yaşları dammasın Bala koyun halin nişik deyip Yürekleri erinip yanmasın Kaderin bilip yaşayıp Enkeylerinin
Biz buundan buunga көшә торган дини бәйрәмнәрне бер дә калдырмыйбыз дип сүзен башлады Ләйсән Ихсанова. Без бөтен гаиләбез һәм әти-әниләр белән бергә туган көннәрне, бәйрәмнәрне билгеләп үтәбез. Гадәттәгечә, ял көннәрендә туганнар белән кунакка ирешәбез. Җәй көннәрендә еш табигать кочагына чыгып, рәхәтләнеп, сөйләшеп, көлешеп, тәмле ризыклар пешерергә яратабыз ди ул. Афәрин, бирегә үзеңне чакырабыз һәм клибыңа күчәбез. Гөлназ Акбашеваның гаиләсе өчен Сабантуй бәйрәме зур әһәмияткә ия. Чөнки бу бәйрәм халык бәйрәме генә түгел, барлык туганнар белән очрашыр өчен зур сәбәп. Бу Татарстаннан, Башкортостаннан һәм Себердән барлык туганнарны бер урынга җыя торган көн. Барысы да үз эшләрен калдырып, ел сайын авылында Сабантуй бәйрәмендә очрашалар. Шуңа ул моны иң күркәм традиция дип саный һәм бер дә ялгышмый.
Яраткан җырчың өчен тавыш бирергә өлгермәдеңме? Борчылма. Безнең сайт синең өчен тәүлек буе эшли. Телефоныңны ал, QR-кодка камераңны куй һәм үзеңнең тавышыңны калдыр. Җырчыларыбызның язмышлары сезнең кулда. Uşağıma yürümen yalan arada Jırlarımdan mumu bulup Gülsün gene oylarda Bu nindi güzel mehabet Özgertti turmuşumni Bäxit tigen tılsımlarga Uradı yazmışımni Qayda gana bulsam da Sen her vakit yanımda Yüreğimnin tibişinde Köngülümde canımda Qayda gana bulsam da Sen her vakit yanımda Yüreğimnin tibişinde Köngülümde canımda Orağa kirtmek yatlarını Atlı gel jitekleşip Barsan tuğuşlar şekilli Gürleşip tesirleşip Bu nindi güzel mehabet Özgertti turmuşumni Bäxit tigen tılsımlarga Uradı yazmışımni Qayda gana bulsam da Sen her vakit yanımda Yüreğimnin tibişinde Köngülümde canımda Qayda gana bulsam da Sen her vakit yanımda Yüreğimnin tibişinde Köngülümde canımda Sen her vakit yanımda Yüreğimnin türünde Qayda gana bulsam da Sen her vakit yanımda Yüreğimnin tibişinde Köngülümde canımda Qayda bulsam da Her vakit sen oyimda Yürek tibişinde Yürek tibişinde Алдагы җырчыларыбызның гаиләләрендә горыф-гадәтләр күп түгел, шулай да берничәсе сакланган. Ел сайын мулла чакырып Коръән ашлары уздыралар, зур бәйрәмнәр алдыннан өйләрне җыештыралар һәм милли ризыклар пешерәләр. Әйдәгез, үзен дә бирегә чакырыйк. Экраннарыбызда Юлия Зарга. Бүген ул беренче унлыкта. Әйдә, кызым, аш пеште, нәрсә моңаеп карап утырасың? Әниең җырчы булырга хыялланган иде. Өлгермәде шул.
Үзем салган юлдан үз көчемә генә мине ышанам. Кулымнан килгәнче, көчләрем җиткәнче, яхшылыклар эшләргә ашыгам. Алга барам, алга, үзем салган юлдан үз көчемә генә мине ышанам. Кулымнан килгәнче, көчләрем җиткәнче, яхшылыклар эшләргә ашыгам. Тормыш юлы зур имтихан, һәр көн тора сынаулардан, тайпылмыйча барыр юлдан, хыялыма каршы барам. Алга барам, алга, үзем салган юлдан үз көчемә генә мине ышанам. Кулымнан килгәнче, көчләрем җиткәнче, яхшылыклар эшләргә ашыгам. Хыялны чын итер өчен тырышамын, иртә кичен һәр чак алга барыр өчен. Җитсә иде минем көчем. Алга барам, алга, үзем салган юлдан үз көчемә генә мине ышанам. Кулымнан килгәнче, көчләрем җиткәнче, яхшылыклар эшләргә ашыгам. Алга барам, алга, үзем салган юлдан үз көчемә генә мине ышанам. Кулымнан килгәнче, көчләрем җиткәнче, яхшылыклар эшләргә ашыгам. Тапшыруыбызны искә алыр вакыт килеп җитте. Кайсы җырчыбыз бүген нинди позициягә лаек булган икән? Әйдәгез, исебезгә төшереп китик. Яратам сине сөйгәнем, бердән берем бәләкәшем. Төннәрен карап йолдызга, кушам аңа синең исемен. Кулларда кояш нурында, син булсаң янда юк бер кайгыда. Мин иң бәхетле кеше. Яраттым мин котлап һәр таңымны, чөнки син бар җирдә янымда. Яраттым мин, яратам дөньяны, сагыштан син дә бар җаныма. Җырлап үттем данлы көрәш кырын, җырлап килдем тормыш языма, тормыш языма. Энекәйләренең кадерен белеп яшик. Энекәйләренең кадере калмасын. Яратудан бер туктаусыз таныш көйләр агылу.
Кайда гына булсаң да, син һәр вакыт янымда. Йөрәгемнең тибешендә, күңелемдә, җанымда. Алга барам, алга, үзем салган юлдан, үз кешемә генә мине танам. Улымнан килгәнче, көчләрем җиткәнче, яхшылыклар эшләргә ашыгам. TMTV телеканалының социаль җилтәрләре сезнең өчен эшли. Instagram, ВКонтакте, рәсми сайт. Биредә өр-яңа хәбәрләр, атна сайын шәп бүләкләр һәм сез яраткан җырлар. Yakın alma diye kişi Kimi gayipli ağır sözleri söylegenge Yüreğime ağır alamı canım yıllay Rahat tügün gazaplanıp yürgende Ağır yakşı bulup alıları Doğru yoldan kişi bulup varuları Renecitseler yüreğine kandicer kadar Ağır yılamış yapaldıları Yılamazsan taş yürekli diye kişi Göz yaşımını kürsətüğümü sizgenige Barışularım yüreğimde uğrun aldıgan Varur başımın geli tübeni Ağır yakşı bulup aldıları Doğru yoldan kişi bulup varuları Renecitseler yüreğine kandicer kadar Ağır yılamış yapaldıları Şaklarda şüler diye bindik kişi Şüleri bulup kalıp yürek bu dünyada Üz köyüne yaşa kuan tutunmazlar En yakşısı şüleri bulup kaldığımda Ağır yakşı bulup kaldıları Doğru yoldan kişi bulup varuları Renecitseler yüreğine kandicer kadar Ağır yılamış yapaldıları Ağır yakşı bulup kaldıları Doğru yoldan kişi bulup varuları Renecitseler yüreğine kandicer kadar Ağır yılamış yapaldıları Renecitseler yüreğine kandicer kadar Ağır yılamış yapaldıları Бүгенге көндә традицияләр гомумән үзгәреп, яңа килешкә керсә дә, алар бар, алар саклана.
Һәм без моның белән горурланып, тарихны алга таба язырга тиеш. Шуның белән яшьлек тавышы ахырына якынлашты. Сезнең белән бүген булдым мин, Рузилә Хәйретдинова. Киләсе очрашуларга кадәр исән-сау булыгыз.